Султан дустым белән очрашулар циклы кысаларында без аның белән бүген янәдән мәчеттә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Әй татарча нәкъ менә шушылай дигән аңлата Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте дөрес әйтә. Без инде бүген алдык кулыбызга Коръән һәм Султан белән шушы Коръән турында дип сөйләшергә җыелган идек. Нигә бу китап Коръән дип аталган? Коръән. Беләсеңме, менә бик дөрес итеп әйтү варианты бар. Менә Коръән дип әйтергә тырышалар, әмма Коръән. Күп очракта безнең халыкта инде Коръән, Коръән дип кенә җибәрәләр, әмма Коръән бит инде бөтенләй төснең билгесен белдерә торган бер бу очракта анда бит инде безнең шундый хәмзә билгесе бар, әмма менә мөэмин дигән сүздәге шикелле Коръән әйтеп каралар, Коръән. Коръән. Әйе балалар, һәм аларның әти-әниләре дә шушы сүзне дөрес әйтергә өйрәнсен. Коръән дип аның һәрбер авазын да төшереп калдырмыйча әйтергә өйрәнергә кирәк. Коръән сүзе гарәп теленнән кара'a дигән фигыль белән барлыкка килә. Ул инде уку мәгънәсен белдерә. Һәм Коръән дигән сүз дә инде уку китабы дигәнне аңлата. Һәм хәтта Коръәннең беренче булып ингән сүзләре дә беләсеңме инде? Нинди? Иқра, ягъни ука. Аллаһ Тәгалә инде безгә кешеләргә укырга, белем алырга кушкан, һәм бу безнең беренче йөкләмәбез, кешенең беренче йөкләмәсе. Һәм син беләсеңме, Коръәндә иң күп телгә алынган эш, гамәл кайсысы? Монда бит менә намаз укыгыз, башкасын эшләгез дигән сүз иң күбе түгел, беләсеңме? Иң күбе Коръәндә нәрсәгә ишарә итә, Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләргә куша, ничек уйлыйсың? Менә уйлап кара әле, Коръәндә Аллаһ Тәгалә менә шушылай эшләгез дип кайсы сүзне әйтә икән синеңчә? Әйтсәгезне тыңлагыз дип. Ансы да бар, ләкин иң күп телгә алынган сүз беләсеңме нәрсә? Уйлап карагыз, фикерләп карагыз дигән сүз. Ягъни менә шушы дөньяның курылышы турында, шушы күкләрнең курылышы, кояшның, айның үз тәртибе буенча бозылмыйча, системадан чыкмыйча йөрүше турында уйлап карагыз. Һәм сез шушы уйлап карау нәтиҗәсендә барысында да Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге, аның шушы галәмне гаҗәп дәрәҗәдә бер төзеклек белән яратуга дучар булырсыз дигән мәгънәдә. Коръән безгә каян килеп җиткән? Беләсеңме, Коръән ул кешеләр чыгарган сүз түгел, ул Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең сүзе кешеләргә, без кешеләргә ничек, ни рәвешле килеп җиткән дигән сорауны бирәсең килә торгандыр инде сиңа, әйме. Аллаһ Тәгаләнең сүзе Җәбраил фәрештә аркылы Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ирештерелә. Шуннан соң инде ул аны яңгыратып, аның янында утыручы сахабалар аны отып алалар, сүзен сүзгә, хәрефен хәрефкә отып алалар, һәм бераз соңрак аны менә шулай Коръәнгә җыеп, Коръән инде башка төрле мусхаф дип атыйлар, ягъни сахифалар җыентыгы дип атыйлар. Шушы мусхафка җыеп, ул инде бернинди үзгәртүләрсез безнең көнгә килеп җиткән шушындый бер бу инде чын мөгъҗиза китабы. Коръәнгә карата безнең таләпләр дә бар. Ул һәр вакытта да тәһарәтле килеш тотылырга тиеш. Ни өчен тәһарәтле килеш? Чөнки бу изге китап, чөнки бу сүзләр Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Марсело бу Коръәндә барлыгы ничә сүре бар? Беләсеңме, төзелешенә килгәндә Коръәнне бүләләр 30 өлешкә. Аны 30 пара дип әйтәләр, 30 җүз дип әйтәләр. Ягъни 30 җүзгә бүленгән, әйме, беренчедә. Шуннан соң анда сүрәләр бар, менә шуннан да менә шундый үзек-үзек текстлар дип әйтгәндә, бүлекләр, сүрәләр бар. Аларның саны 114. Һәм һәрбер сүрә эчендә күрәсеңме шундый җөмләләр, монда инде гарәпчә аятлар дип әйтәбез. Аятлар саны 6332 тирәсе. Аят төрле фикерләр бар. Бу гаҗәп дәрәҗәдә математик төгәллеккә корылган китап. Мисал өчен, ай дигән сүз анда Коръән, бөтен Коръәндә 12 тапкыр телгә алынган. Көн дигән сүз ничә тапкыр телгә алынган дип уйлыйсың? 5. Юк, 365. Бер елда бит 365 көн бар. Шуңа 365 тапкыр телгә алынган көн сүзе. Ә менә сәҗдә дигән сүз, беләсеңме ничә тапкыр телгә алынган? 34 тапкыр. Чөнки без нигездә уртача алганда көненә 34 тапкыр сәҗдә кылабыз һәм 34 тапкыр сәҗдә сүзе телгә алынган. Аннан соң әйдә менә сиңа кичкенә генә иң кичкенә сүрәгә бер күзәтү ясап алыйк әле. Менә Кәүсәр сүрәсе бар. Кәүсәр инде ул җәннәттәге бер елганың исеме. Һәм әйдә кичкенә генә шулай ук математик анализ ясап алыйк Кәүсәр сүрәсенә. Кәүсәр сүрәсе 3 аяттан тора, әйме. Һәр менә беренче аятында, әгәр дә саны китсәң, монда 10 хәреф бар. Беренче аятында 10 хәреф, икенче аятында 10 хәреф, өченче аятында ничә хәреф дип уйлыйсың? 10 хәреф. Менә иң күп очраучы хәреф монда әлиф. Әлиф хәрефе ничә тапкыр телгә алынган дип уйлыйсың?
10. ун. Һәрбер аятта ра хәрефенә төгәлләнә. Ра хәрефе ул безнең алфавитның ничәнче хәрефе? 10. Гарәп алфавитының 10-нчы хәрефе. Монда шундый хәрефләр бар, алар бары тик бер тапкыр гына телгә алынганнар һәм андый хәрефләр саны ничә дип сорыйм инде? Андый хәрефләр саны да монда 10. Һәм тагын да монда менә бер сүз бар әйме, ванхар дигән сүз, ул курбан чал дигән сүз. Курбанны без Зөлхиҗҗә аеның ничәнче көнендә чалабыз инде? 10. 10-нчы көнендә чалабыз. Шуңа күрә мондый мөгъҗизалар әле аят саен очрак. Безгә барчабызга да шушы Коръәннең мөгъҗизасын танырга, аның аятларының матурлыгын аңларга һәм иң мөһиме аның мәгънәсен аңлап шушы мәгънәне инде тормышыбызда кулланырга насыйп булсын. Өйдә булган очракта инде генә киштәгә куйсаң да, ул киштә кендек турысыннан астарак түгел, өстәрәк булырга тиеш. Ягъни шушыңа карап та Коръәннең дәрәҗәсен чамаларга була. Коръән киштә ятырга тиеш түгел, тузанланырга тиеш түгел. Коръәннең бер хакы бар, укылырга хакы бар, елга кимендә 2 тапкыр укылырга хакы бар. Беренчесе Рамазан аена дәвамында укылырга, икенчесе инде ел буе бер тапкыр булса да укылып чыгарга аның хакы бар. Чөнки укыган өчен дә без гаять дәрәҗәдә күп саваплар алабыз. Мисал өчен Коръәннең бер генә хәрефен укыган өчен без 10 савапка ия булабыз. Рамазан аенда әлеге саваплар саны 70-кә тапкырлана. Коръән Кәрим безнең иштәләрдә генә түгел, күңелләребездә булсын һәм шушының белән Аллаһ Тәала безгә яшәргә, гамәл кылырга насыйп булсын дип бүгенге тапшыруыбызны төгәлләп торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Амин.